Римма, сәлем. Соңғы арада руж жырларына үстінлік бересің. Не үшін? Ну, потому что спрос бар шуңа күрә. Кімлер тыңлый аны? Минем слушательларым тыңлый. Минем поклонниклар тыңлый. Бірақ ая күшініп кетерге сеп юқтыр бит. Кем белә, может, бар да. Бүтән планнарны әйт сезгә. Бір ара тыйынвыға кертмиләр дип сөйләгән идең. Не үшін икән? Белмим, шәптер клипны алмадылар бит менә. 3 ел. 3 ел була инде хәзер. Акча түләп тә Акча алмыйлар. түләп алмадылар да. Ну, бу бит инде яшерен батырын түгел. У акча түләп керәсең бит инде, ротациягә бирәсең. Аны бөтен артистлар шулай итә. Акча түләсең дә ротациягә бирәсең. Ул коммерческое предложение. Һәм телевидение куя. Ну, шәптер минем клипны шатмадылармы соң, сагынам сине бит режиссерым биргән, алмадылар. Әгәр дә Илсә Бәдретдинова сиңа коллективка кире кайтырга дисә, нәрсә дип җавап бирер идең? Юк дип әлбәттә. Нигә? Нигә кайтырганда мин? Ну, чөнки ул популяр, мәсәлән, шуның өчен ди. Ничего. Мин популяр түгелме? Менә син кияүгә чыкмыйм дип җырлыйсың, әйме? Әллә бөтенләй чыкмаска исәпме? Ойында чыгарга исәп, Ничә яшьтә планлаштырасың? ничә яшьтә икән әйтә алмыйм. Ул бит инде теге менә бүген чыгам дип бүген чыгып булмый бит әле аны. Ничек килә инде принц? На коне? Белмим, конендадырмын. Драконга утырып киләдермен, күнгә утырып киләдермен, белмим. Машинасында микән? Ул где-то застрял пока. Ярый, рәхмәт, я Римма. Ярады. Пока.